гаиләм тулы бәхет. Безнең гаилә гадәти генә түгел. Җырлы моңлы, шундый иҗади гаилә. Безне Разиль белән җыр кавыштырды дип тә әйтергә була. Һәм әлбәттә гаиләбез менә улыбыз Сөләйман белән тулыланып китте, улым. Шулай. Әлбәттә безнең гаиләбез менә шулай җыр-моң белән янәшә, атлый. Әле без яшь гаилә, яшәргә өйрәнеп кенә киләбез. Шуңа киләчәктә үрнәк булырга язсын. Безнең гаиләләребез тулы булса, балаларыбыз таза исән сау булып үссә, без аларга ныклы тәрбия бирергә бурычлыбыз. Безнең милләтебезнең, татар халкының киләчәге булачак. Алла бирсә.